Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Безнең Рамадан айының һуңгы көндәре килеп җитте һәм дә белүегезчә без фитр закатын, фитр садакаһын сыгарга тиешбез. Уның төп максаты безнең хәдисләрдә килә ул урада тоткан вакытта буш хәбәрләрдән яки кыеш кылынган эшләрне тазарту максатыннан һәм дә мохтаҗларга һәм дә мескендәрнең өстәлләрендә лә байрам вакытында матур итеп, байрам нурларына сумырлык итеп, өстәлне курып кую яһәтеннән эшләнә торган садака. Был садаканы нимәнән бирәләр? Иң мөһиме ул садаканы ашаулыктан, ризыктан, тагамдардан сыгарга тиешбез. Уның күләме 3 килограммга якын. Нимәнән бирергә була? Бирергә була тары ярмаһыннан, бирергә була финиктардан, бирергә була йөземдән. Кайбер галимдар әйтүенчә, хатта итләтә, икмәкләтә һәм дә һөт продукциянан да уларны сыгарга була диләр. Димәк, без бул тирәлә нимә ашайбыз, шуларны без мохтаҗларга тапшырырга тиешбез. Ул кемдән сыгарылырга тиеш? Сыгарылырга тиеш урада тоткан кешенән һәм дә уның гаилә агзалары исеменнән. Димәк, гаилә башлыгы бар икән, ул үзеннән һәм дә үз кәләшеннән, балаларыннан, хатта карында яткан балаһы исеменнән был күләм һәр береннән 3 килограмм күләмдә сыгарып мохтаҗларга илтеп куярга тиеш. Был кемдәргә бирелә? Бирелә ул катгый рәвештә тик мохтаҗларга гына. Һәм дә өстенлек бирелә урада тоткан мохтаҗларга. Шул ук осракта әйтеп үтәргә кирәк, етемдәр, студентлар, дөрес гыйлем алгандар, улар да был рәткә керә. Аңлап үтер кирәк, мохтаҗ дигәч тә ул бигрәк дөньяның авыр хәлендә калган кешеләр түгел, ә кемнең хайгауы юк икән, яки күп балалы гаилә, уларга ниндидер тормыш кыенлыгы бар икән, уларга еңеләйтеп, кавандырып, байрам менән котлап, был әйберләрне илтергә була һәм дә кирәк. Әмма без аңлайбыз, быел безнең проблемалар килеп чыкты, был коронавирус аркасында без үз кулдарыбыз белән алып барып бирә алмайбыз был закатты. Шуның өчен безнең диния назаратында Ватан хәйрия фонды асылды. Без унда ошо 3 килограммга якын алырлык 3 килограмм ризык алырлык аксаларды кабул итәбез һәм ул аксаларга хатып алабыз ризыктарды һәм республика буенча мохтаҗ кешеләргә таратып сыгабыз. Уларның исәбен без алып барабыз һәм дә дөрес адреслар буенча иншалла таратылып бетәсәк. Буның вакыты, закат фитрның вакыты ул байрам намазының вакытына тиклем. Уга тиклем бирелде икән, димәк ул фитр садакаһы кабул буласак. Әгәр дә унан һуң бирелһә икән, ул димәк ябай гына садакалар рәтенә тиңләшә. Аңлар кирәк. Был садаканы без катгый рәвештә мохтаҗларга юнәлтергә тиешбез. Мәсҗидләргә, берәй яхшы проектларга юллантырга тиеш түгелбез. Уның төп максаты мохтаҗларны ла, мескендәрне лә байрам менән котлау һәм дә кавандыру. Быелгы үзенчәлекләрдә әйтеп үттем, үзегезне хаклагыз, фитр садакаларыгызны биреп өлгөрегез. Аллаһы Тәгалә сезнең урадагызны һәм садакаларыгызны кабул итер иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.